Урман. Уны һәр кем үҙенсә аңлай. Өҫкә ауып торган ағас, шарлыҡ, ҡырағай януарҙар, һайрар ҡоштар. Миәкә районы Елдәр ауылында йәшәүсе Рауил Лоҡман улы Вәлитов өсөн урман тормош маҡсаты, йәшәү йәме. Бу урманмы? Минем өсөн ул минем бөтөн ғүмерем. Бөтөн ғүмерем. Һәм минем шатлығым да шушы, минем бөтөн ҡайғырыуым да шушы урман. Һәм минем балаларым ул, һәм минем внукларым. Алар мына шушында үстеләр урман ичендә. Мин аларны шунда ап менеп йөгөртә дирем. Посадка арасында мына шу буе белән икесен ике буйдан ебарам. Кем уза? Шулай итеп. Миңа куаныч бит инде. Дуслар килсәләр дә инде, ой, табигатьнең бигрәк матур мөешенә урнашкансыз инде, бигрәк тә бүлеп алгансыздыр инде, урманны бик матур шишмәсе дә бар дип китәләр инде. Шунда итеп әйе. 40 яшьлек, 41 яшьлек малайлар, балалар белән 1 яшьлек агачлар инде. Була микәнне инде үстереп дип аптыраганнар да бар инде, син әйткәндәй, белмәгәннәр бит инде шулай күбрәк. Тәүге ҡарағасты Рауил Вәлитов үҙенең атаһына, Лоҡман Ноғман улы Вәлитовҡа бағышлап ултырта. Һуғыш яраларынан һыҙланған ҡарт яугирҙы шатландырып, ҡарағас тирәләй ҡайын, ҡарағай, юкә, сағандар өҫтәлә. Минем әнине сыйыр сүзгән дә, аны инмәгәнмен вообще. Әти ҡулында үстем. Аңардан мин айырыла алмый. Ул үлгәндә дә мине ҡосаҡлап ебәрмичә үлде, бахыр. Ҡосаҡлап тотоп. Ул бит суғыштан бер ҡулын ҡалдырып, бер аяғын шелпәрәмә китергән, төзөтөп, юҡ дип әйтерлек инде. Или может даже бәләгенә булғандыр ул аяғын, сызлау буйынса. Ашлыҡ, җимереклек мында ҡайтҡан бит инде. 3 колхозға бер юлы бухгалтер булып. Счетовод бухгалтер. 3 колхозға. Мин аны ғүмер буйына жәлләп, әшенеп йәшим. Мына шын күңелдән шулай итеп әшенәм. Күз алдына китерәм дә, ат җиккәндә теше белән шиелдереп тартҡаннарын, теше белән. Мына шулай. Миңарға ул минем тормошҡа тоже ныҡ зур тәьсир ясады. Мин бер нисек тә кешегә ҡарата алама була алмайҙыр идем. Әтинең шул уйларын күргәннән соң. Рауил Вәлитов урмансы, аусы, умартасы булып эшләй. Бал ҡорттары геүләп торған хозур төбәк Рауил умарталығы тип халыҡ теленә инә. Әммә үҙенең урманын үҫтереү уның төп маҡсатына әүерелә. Шәп-шәрә тау, шәп-шәрә балсыҡ дип әйтергә кәрәк. Мин ағас утырта башлағансы. Мына шулай итеп йөрөгәндә аяҡ ширлеп төшөп китә торған җире. Почти текә бит инде. Унан зур шоҡорые мына җирдә. Аны айы су йырын ана тегенән төшкән. Аны күмеп теге җирләрне канал ясап, трактор белән дә, ҡул белән дә күп эшләргә туры килде. Шуны да туҡтаттык суның йырымын. Нараттан башҡа агач үсәргә мөмкин түгел. Шуңа күрә монда нарат ҡына ултырттым. Һәм аны да шундай исәп белән берсе яңармаса, берсе яңарга тейеш. Мына күп төбенә берничәне дөрөс итеп ултыртырга кирәк башта. Яшь агачларны. Корневой системасын ҡарыйм, тамыр системасына күз салам. Ул мочалистый булсын штабы. Әйбәтләп тегендә ултыртканда яхшы итеп шурфка, нигә лункага әйбәтләп ултыртам. И күмгәндә дә дөрөс итеп күмәргә кирәк. Штабы мына кысылган килешкенә хоп туфрак салдың, ул яңармый. Разветвление булырга тиеш. Ул төрле нәрсәләр ала. Дымны өстән дә ала, астан да ала, бүтән җирдән дә. Мына шундай геллә. И башы берсе үзелмәгән булсын, ростковый бүре, тик үсеп китә торган бүре. Мына шулай. Шуннан иң төп кирәкле әйбер ул су. Суны монда без полиэтиленовый 5 литрлы савытлар белән ташыйбыз балалар белән. Мына яңартканда инде. Өлгәшеп булмый, конечно, аларга җитмей ул су. Шуннан фләк белән, Нива белән, элек минем Нива машина. Монда килеп, зур шланга белән фләкләрдән теге арба өстәрәк тора, бу астарак бит инде. Самотёкым мына шулай сибеп чыгарым. Андый гыйләдә булды. Ну, кешенең катнашуы булмаса, агачлар яңармый. Әти һәр бер вакыйгага агач утырта. Әле Фидаил туганга зәңгәр чыршылар утыртты. Розель туганга менә бәлки генә әле уже күренеп тора, күзгә күренеп. Имән
үсеп килә инде менә күренеп шатлана, әти шуларга шул оныклары белән дә, балалары белән үзенең тормышын бәйлидер күрәсең. Тагын бер фактор бар, ул кыш. Бүтән карны шунда чыгара, шунда сала. Әлек юк мына агачлар булмаганда. Хәзер ана забор белән тип-тигез итә дә куя. Үзенчә бүкләп агачларны менә шулай. Төннең менә буран булды дисә, бөтереп сындырып, ботагын ботакка, башын башка менә шулай дип, өчәр җирдән бүкләп сындырган була. Мин аларны пластырлар салам, ничә җирдән. Моналар барда кәкре-бөкре бит инде. Барсында. Ана шулай тирилтеп алып барам. Монда төлке һәр вакыт була. Һәр вакыт. Ул миңа нык зур ярдәмче. Ул кемирүчләрне юк итә. Кар астына төшеп, менә метровый кардан, 1 метрлык кар тирәнлегенә төшеп, еще туң җирдән тегенең оясын актарып ала шуннан. Аста шуны сизә. Төлке ана якта хотысты бери, куям монда печән ашап ята. Зеленка бирәм теңгә, арпа китереп бирәм. Менә шулай куян кышлады быел да. Зур куян менә. Мин аны яланда да күрдем, между прочим, ул куянны әле. Безнең пасекадан ерак түгел, тау үтләвендә йөри. Кушлар килә, монда вяхер ялады. 7 ел менә шу бакчага вяхер. Ишеткәнегез бармы? Урман күгәрчене. Гу килеп утырам урманда. Дебрида ялый торган кош, шырлык кошы. Мин аны нык итеп өйрәндем. Бүтән повадкаларын, бүтән нәрсәсен. Ничек күкәй сала, ничек итеп балаларын чыгара, ничек итеп аларны үстерә, ничек ашата. Вот авызына башларын тыгалар да, 2 бала була обычно. Это как правило. Әле берсенә авызын ачып тора, тегесе тыгылып ала, әле берсенә менә шулай икәүне. Табигатьте яраткан кеше генә урман үстерәләр. Табигатьте кешеләрне яраткан кеше генә менә шулай ничек әйтергә инде, алар как будто аңарга жанлы предмет кебек бит инде. Ул аларны ярата, кешене яраткан кебек барыбер инде. Алар белән кил шушы агачлар арасында инде табигатьтә инде. Бу җирдә мин агач утырта башлаганда, менә балчыгы менә шундый менә. Кум күк балчык. Менә башка бер югы. Бер нинди үсемлек әсәрдә. Менә булар җайлап үзләренең туфрагына күчтеләр. Менәннән күршедән айы. Бу чәчкә безнең Башкирияның кызыл китабына кертелгән чәчкә була. Аның исеме русча язылган инде. Василек Маршаллы дип атала. Эндемик дигән дип язылган. Әния красный кызыл китапка керткәннәр, мин ансын аңлый алмадым. Чөнки ул хәтсез күп җирләрдә бар. Бу козловоротник иң беренче булып хасил булды. Минем әле урман утыртылып бетмәгән иде. Мин җайлап күчәм бит инде. Балалар туа бара, внуклар туа бара дигән күп. Шунда ашык җирләрдә башланды. Үзеннән үзе тор. Кайдандыр килдеме? Кайдандыр килә, аның бит ана күрәсезме, парашютлы ниләре. Булар сихри, шундай таинственный чәчкәләр алар. Аларны бөтен кеше дә күрә алмый. Төнне дә чәчкә атмый, көндез дә атмый. Иртәнге якта гына бер период атып ала, бер 3 сәгать. Как кояш күтәрелә башлады, шоп йомыла да куя. Менә шул, аларның особенности. Мин аларга тоже гашыйк. Бөтен чәчкәләргә түгел, менә шундый особенность. Безне бәләкәйдән үк әти шулай итеп урманга, табигатькә гашык итеп үстерде. Үзем дә урман буенча укып чыктым. Аграрный университетта урман факультетын. Шулай ук минем арттан сеңлекәш Фәридә укыды бит инде. Әникәш тәмамлады, кияү, килен безнең шулай ук лесной факультетны бетте. Менә Фәридә бит инде урман буенча эшли. Шулай ук мин менә әлеге көндә урманда эшлим бит инде. Хужаның тагыла бер яраткан шөгыле кояш емештәре дип һөеп үстергән виноградтары. Улар ел һайын зур уңыш бирә. Танылган умартасы, аусы, урман үстерүче һәм баксасы Рауил Лукман улы Валитов.
Уның максаты балаларын, ияндәрен дөрес тәрбияләү, хәләл хезмәт имеше белән яшәргә өйрәтү. Әти агач кына түгел, урман үстерде менә үз гомерендә. Ул аның гомере үтте шушы урман үстерүдә. Һәм дә менә бер генә малай үстермәде. 2 малай үстереп, хәзер менә инде 4 внугы, 1 внучкасы бар. Аларны да безгә тәрбияләшә, караша, әни белән бергәләп безгә терәк таяныч булып торалар. Һәм дә менә өебез бит инде һәрвакыт ишекләр ачык. Алар янына без сагынып, талпынып, коштай очып кайтабыз инде менә шул туган йортыбызга. Кішілік яратылғаннан берле кеше урманға тартылған. Урмансыз халық яшай алмаған. Кислород урманнан бетінде. Су шығанағы. Сөйлеп те тұрға түгіл, урмандағы жиләк жемеш, гүмбә, бортничество, сулықшылық құртлар, онда пішен, стройматериал, ондағы жәннік, пушнина. Мен аның моделін ясарға тырыштым. Мына урман шундай барып шықтым, ол табиғат белән көрәшү ауыр. Оста үскен қояндар мен бәләкей бағанда биік көк көрінәлі, бәләкей шақта. Әлі өтінде шолып биік көк көрінә. Мен ұтытқан ағаштарда көп мұнда. Қойындар, шыршалар, бүтін сүді. Менә қарттай бұл ағашларны өтінде этләшеп, су ташып, аларны ұтыртқан мұнда. Бізге дә шушы урманны зурайтырға, тағыла сақларға күбәйтеп, мұнда үстерәгә куша инде. Баланы, бигрәк тә ир баланы, былай тәрбиялим дип тәрбияләүе, словесный сүз белән тәрбияләү авыр мәсьәлә, авыр айбер. Ул аңа һәр вакыт үтеп кермәскә может. Аның бит баланың үзенчәлекләре шундый. Шуңа күрә мин улларымны үстердем. Менә урыслар әйтә, делай как я, летчиклар особенно әйтәләр. Ана шуны күгитеп. Алар мин нәрсә эшлим, шуны эшләделәр. Һәм яңадан мин улгая башлагач хәзер внукларга да шул ук командалар бирәм ана. Әйтеп карасыннар ана, әйтмәдең, шул әйтмисең дип. Мин эшләгәнчә эшләгез улым, мин эшләгәнчә. Менә минем улларым үтәделәр, алар төп түгел минем күгитеп эшләр эшне. Бер вакытта мин аларга замечание ясагам юк, шилтә ясагам юк. Нигә алай эшлисең дип. Үземнән беләм, әтинең сөйләгәннәре менә миңа әлеге яшәгән еллар биеклегеннән тәэсир итә һаман. Подталкивает мине, менә шулай эшлә дип. Пожалуй, алар да хәтерләрләр. Мин шулай уйлыйм. Но монда төп рольне урман уйный. Менә шушы агачлар уйный. Урманның моделе. Урманым туным, урманым йортым, урманым азатлыгым дип яшәгән башкорт халкы. Кешене йылыткан, хыендырган, туйдырган, тыныслык биргән мөгъҗизә ул урмандар. Был хакта Миякә районы Елдәр авылының урман йәнле удаманы Рауил Лукман улы Валитов балаларына, якташларына ничә еллар буе кабатлай.